Милли көрәш өлкәсендә лаеш дигән яңа феномен барлыкка килде бит әле. Менә берничә ел лаеш командасы күп кенә призлы урыннарны бер-бер артлы алып килә. Бүген без батырлар тапшыруында Каримуллин Динар белән әңгәмә корабыз. Динар, сәлам. Сәлам. Динар ул үзе дөнья чемпионы, Россия чемпионы, Татарстаннан әйтеп тә торырга юктыр инде. Спорт остасы. Динар, biz менә бүген күбрәк синең шәхесең аркылы лаеш командасын ачырга тырышкан идек. Лаешта үзендә үзенең көрәшчеләре бик юк дип беләбез, ләкин инде ул команда беренчеләрдә, команда пьедесталда дип әйтик команда ягыннан. Менә бу ничек шулай булды соң әле? Монда инде бик күп кеше әйтә, тегеннән моннан килгән егетләр дип мин алай әйтмәсем. Монда лаеш егетләре белән, шунда туып үскән егетләр белән бергә теге общий командный бер-беребезне поддержать итеп, бу инде монда үзебез генә беренчелектә барып чыгып булмый. Монда бөтен менә көрәшкән егетләрнең, шул ук тренерларның, шул ук менә безнең спонсорлар, глава, монда инде бер генә кеше түгел, бөтен район лаеш егетләре, читтән килгән егетләрнең җиңүе инде бу. Бу ничек шулай килеп чыкты? Ничек менә, мәсәлән, син үзең теләче егете. Анда башка районнардан да шул ук теләчедән бик күп егетләр бар сезнең командада. Менә ничек, кем сезне чакырды? Башлангычы кайда? Чишмә башы дип әйтик инде. Бу инде менә бездә үзем теләчедән күчеп килдем бит инде лаешка 20-нче елда. Мине чакырды Азат Анасович. Алар теләчедә эшләгәндә, Илдус Фатыевич менә безнең глава теләчедә. Монда әйтергә кирәктер инде, Азат Анасович Нурмөхәммәтов үзе дә көрәшче, үзе дә Россия чемпионы, шулай ук спорт остасы, һәм инде бүген ул Лаеш районында хезмәт итә. Шулай ук главагыз да. Шулар чакырып инде возможностьлар биреп, анда не только көрәшеп кенә, именно эш биреп, теге заинтересовать иттеләр. Безнең теләчедән күчеп килгән менә Муса Галләмов та бар, танылган Ранис Галимуллин. Без инде шул лаешка күчеп килеп, менә Аллага шөкер, шундый җиңүләргә ирештек. Монда инде теге кемнәрдер әйтә, вот чемпионнар килә, сезгә готовый көрәшчеләр. Но менә инде 7-нче, 8-нче ярыш рәттән уже җиңеп киләбез. Инде лаеш формироваться иткәнгә менә шушы көчле итеп, уже менә 4 ел, 3-4 ел. Гел җиңүчеләр арасында инде без. Аны когда команда чемпион, ул чемпионствоны тутарга бик авыр. Шулай. Самый авыры. Шуңа күрә Аллага шөкер, теге алга таба да безнең теге планка шундый югары, шундый зур җиңүләргә ирешергә инде. Менә легионерлар дип әйтик инде, мәсәлән, сезне легионерлар дип әйтик бит инде. Әзерләнеп инде лаеш өчен чыгыш ясаучы көрәшчеләр саны күпме мәсәлән? Көрәшчеләр саны бар. Менә безнең ничә егет сон? Лаешның үзендә шөгыльләнгән егетләр, үзендә туып үскән егетләр, уже менә 3 малай Татарстан призына көрәшеп, призлы урыннарда калдылар. Менә бу ахыргы ярышларда. Шуңа күрә без бит әле балалар белән дә эшлибез. Менә бу хәбез кичкенә үстерәбез, лаеш, чын лаеш туып үскән көрәшчеләрне, балаларны. Менә аларның ничек уңышлары? Менә мине үземдә воспитываться иткән егетләр, узган елны 5 егет призер булды, минем Татарстан призеры, икесе Россия чемпионы булды, берсе чемпион мира булды. Шул ук бу чын лаеш егетләр, бу килгән тегеннән моннан килгән готовый егетләр түгел. Менә тренер вазифасына килгәндә, аңламыш һәрбергез тренер балаларны алай шөгыльләндерми көрәш белән, юкмы? Син генәме? Мин генә тренер. Син генә тренер. Башкалар, мин инде уйлаган идем, менә сез килдегез, сез инде әле тренер буларак та килдегез дип уйлаган идем. Бөтенегез. Юк, мин үзем тренер балалар белән дә эшлим, уллар белән дә эшлим.
Өзім көрәшәм дә. Менә синең кебек кеше юк бугай инде дөресен әйткәндә. Мөхтәрәм тамашачылар, менә шуннан да Динар кебек кеше көрәшче бүгенге көндә шәхсән мин белмим. Үзе көрәшче буларак, әле бик уңышлы көрәшче буларак бүгенге көндә дә икенчедән балалар тренеры буларак, һәм инде әле өлкәннәр тренеры буларак та эшләүче бердән-бер Динар Каримуллин бар бугай инде безнең. Менә күптән түгел үзең спортсмен дигәннән күптән түгел безнең республика чемпионаты булып узган иде һәм син шулай ук анда катнаштың. Һәм шулай ук гадәттәгечә инде без күнеккәнчә беренчелекне яуладың дип беләбез. Шулай. Аннары менә бу Татарстан чемпионатында ахыргы елдан ел теге авыр инде, жеңіл түгел, потому что яшьләр үсә, гел менә чемпион булып йөргәч, гел карап кына торалар, теге өйрәнәләр. Бу ничек эшлим икән? Республика чемпионаты дип сөйли башлаган идек, әйдәгез әлеге чемпионаттан бер репортаж карап алыйк әле. Олыштанмы, солыштанмы дип әйтте Батыр. Шундый сүзләрдә гадәттә әкияттә очратып була, ләкин бүген шын әкияти түгел, батырлар келәмдә көрәшә. Республика чемпионаты елның иң көтеп алынган турнирларының берсе. Бу елны ул шулай ук мөһим Муса Җәлил исемендәге бәйгедән соң үткәрелә. Бу кемгәдер җиңел булырга мөмкин, кемгәдер авыр бирелә. Дөресенчә әйткәндә, Җәлилгә форманы җыйдык та, шул форманы һәр тотып тордык инде. Арасы зур түгел, әйткәнчә, аз гына ял иттек тә инде шул форманы тоттык. Ярыш алдыннан күп шөгыльләнеп тә булмый. Дөрес ял итү әзерләнү, остановиться итү йокы. Шунысы куандыра, милли көрәшне яраталар. Эшләрен калдырып карарга килүчеләр дә бихисап. Араларында әлбәттә танылган көрәшчеләрне дә танып алып була. Йөрим инде мин хәзер менә нәрсә дип әйтим инде. 79 яшьмен. Әле мин менә пока ташлаган җок, карыйм менә достар килгән, ну ни тәмин менә теге килмәс микән дип өмет итеп киләм инде элекке көрәшчеләр. Киләләр мисең? Күрәсе киләм инде. Киләләр мисең? Киләләр, киләләр. Һәр турнирда диярлек милливлекне күрсәтүгә зур игътибар бирелә. Беренчедән, бу тамашачыларның күңеленә хуш килсә, икенче яктан, асыл егетләребезнең күңелләренә милли үзаңны тагын да ныгыту өчен кирәк. Бу егетләр районнарында инде үзләренең лаек икәннәрен расладылар. Бүген яңа сынау, яңа көрәш. Монда атказанган спорт осталарына да эләгә аласың. Юкка гына бер турнир 2 айлык тренировканы алыштыра димиләр шул спорт дөньясында. Сәхнәдән мондый абруйлы абыйларның да егетләргә шундый өметләр баглавы һәм канатландырып җибәрүе көрәшчеләрне бер башка үстерәдер. Безнең Татарстан үзе спорт башкаласы. Россиянең әйтик Казан республикабыз, республикабызда гына 128 төрле спорт түрі белән шөгыльләнәләр. Һәм шуңа күрә балаларга, яшүсмерләргә көрәш үзенә язмыш спорт түрен сайлау өчен бихисап мөмкинлекләр бар. Бу очракта бит инде нак көрәш өчен генә дигән мөмкинлек берникадәр кысыла бара. Нәрсә булуга карамастан, аның өчен без бар. Бар җитәкчелек, бар милли җанлы татар җанлы егетләребез, бар безнең иганәчләребез, шуңа бик теләп ярдәм итә торган. Шуңа күрә менә бердәм шулай бергә эшләсәк, әле көрәшебезнең киләчәген матур итеп күрәбез озак еллар. Көрәшчеләрне үстерүгә фидакар хезмәт күрсәтүләрне һәр турнирда билгеләп үтми калмыйлар. Аеруча мондый дәрәҗәле турнирларда сәхнәгә чыгуның абруе зур. Григорий Сергеевич тәрбияләгән көрәшчеләр инде республика күләмендә көрәшәләр. Үзе гомерлек шофер, тик көрәш аның даими юлдашы. Казанышлары да күп. Бүген үзен балалар белән эшләүгә багышлаган. Ну, минем көрәш ул 80 елны Казан химстрой спортзалында Ганет Мухаммадиев, Ганеттен Галимбекович менен танып, ну, күп спорт мастерлары шуннан чыкты инде. Мастерна 89 елны үтәдем. Җиңүләр дә булды, җиңелүләр дә булды. Шунсы кызык, чемпионатта 40-ны узган, 50 тирәләрендә булган абыйларда келәмгә чыккалый. Бу сирәк көрәш төрләрендә була торган хәл. Ни дисәң дә, бу спорт травма һәм имгәнүләрсез дә булмый. Әлеге сорау белән без атаклы спортчы һәм хөкемдар Марсель Хайдаровка мөрәҗәгать иттек. Ну, безнең татарча көрәшнең бит возрасты юк. Элегелектән ул безнең ветераннарыбыз да, бабайларыбыз да, аксакаллы бабайлар да сабантуйларда көрәшкәннәр, бил тотып, сөлге салып көрәшкәннәр, мотор көрәш күртегән. Безнең татарча көрәшнең возрасты юк бит аны. Кем булдырала? Һәм шул көрәшә. Ул көрәшкә чыккан абыйларны да аңларга була.
Күп очракта трибунада утыручыларның да келәмгә чыгу теләге барлыкка киләдер инде ул. Бу көрәшкән кешенең күңеленә хас әйбер. Турнирны җиңүчеләр Россия чемпионатына юллама ала. Тик милли көрәш нәкъ менә Татарстанда бик зур үсештә булган дәвердә ил күләм ярыш үткәрүнең мәгънәсе бар микән? Россияны үткәрмичә булмый. Анда бит именно бернең Татарстан көрәшчеләре генә түгел, анда бит регионнарның көрәшчеләре тоже 2нче урында, 3нче урында кала. Бәре бронза призерлар дип әйтәбез инде. Но үстерү кирәк. Алар бит безнең татарча көрәшкә карап, без татар егетләренә карап, үрнәк алып, и стимуллары беренче урынга алу өчен тагы да стимул бирәчәк. Республика чемпионатының нәтиҗәләренә килгәндә бу бәйгедә дә Лаеш командасы үзләренең лидер икәннәрен тагын бер кат раслады. Икенчедә Чаллының Комсомол районы, өченчедә Чистай, ә менә дүртенчедә яңа команда Зилан клубы. Киләчәктә әле алар турында сүз күп булыр. Келәмдә көрәшчеләр бер-берсе белән бил алышканда, әлбәттә, алар көндәшләр, ләкин инде келәмнән чыгуга, свисток сызгыруга алар инде дуска әверләләр. Һәм шуннан да көрәш турниры, теләсә кайсы көрәш турниры, ул иң беренче чиратта очрашу, дусларның очрашу урыны. Дәвам итәбез. Бездә кунакта шулай ук Динар Каримуллин. Елдан-ел авырая бара дисең, монда көндәшләрдә генә авырая барамы, яки инде үзеңдә дә нидер үзгәрешләр сизәсеңме? Күбрәк сиңа тренерлыкка китергә вакыт инде дип уйлыйсыңмы? Әле андый фикерләр килмиме? Кай вакыт килә инде, менә гел постоянно каверда тоже туйдыра моментами. Теге яшьтә бара инде. Пока бара, пока сәламәтлек позволяет, көрәшәбез инде. Шул. Яшьтә бара дигәннән, монда инде теге әниләрең дә, башка туганнарың да әйтә торадыр инде. Динар, безгә оныклар кирәк, безгә килен кирәк дип әйтүчеләр бәлки бардыр инде. Кайчан өйләнәсең дип әйтүчеләр бардыр. Минем уйлавымча, теге көчле вакытта, яшь вакытта эшләп калырга кирәк. Без инде теге бигрәктә ирләргә, егетләргә, яшь егетләргә теге көчле вакытта бөтенесенә ирешеп калырга кирәк инде. Аннары әни дә әйтә инде, минем гел әни әйтте, теге улым көрәшмә инде, нәрсәгә кирәк ул сиңа травма, теге бик теге борчыла инде ул яктан. Әйтәм, нормально все. Аннары минем теге личный тормышка теге дөресен әйткәндә бик әз вакыт кала. Менә минем үземнең йөри торган кызым дагы көрәшче, Билбау көрәше белән шөгыльләнә. Кызларда көрәше. Билбау көрәше, чемпионка мира тоже. Сезнең бит әле энекәшең дә көрәшче, энекәшләрең дә көрәшче була. Энекәшләрем дә көрәшче. Икесе дә. Менә кичкенәсе яшьләр арасында көрәшә. Пока тоже чемпион России, уртанчы энекәшем, олы энекәшем тоже тренировкаларга йөри, теге шуны яратып, как любитель, минем белән спарный партнер, постоянно безнең белән теге җиңүләремнең дә теге төп сәбәбе кичкенәдән энекәш белән мин көрәшеп үстек. Менә авылда торганда инде бала вакытта чирамда көрәшәек, менә постоянно шундый теге төп сәбәбе шулдыр инде. Бергә теге көрәшеп, чыныгып, көчле булып үстек кичкенәдән. Нидер династия инде, менә бит кайчандыр башлаган егетләр инде хәзер нидер нинди зур көрәшчеләрне үстерәчәкләр. Бәлки әле без синең син тәрбияләгән балаларны әле зур-зур дәрәҗәләрдә спорт мастерлары буларак күрәчәкбез Алла теләсә. Рәхмәт сиңа, Динар, килгәнегез өчен, без сиңа зур рәхмәт әйтәбез. Үзегезгә рәхмәт. Алда да уңышлар телибез. Әле син көрәштән спортчы буларак китмәүеңне телибез әле, озак әле сине келәмдә синең матур көрәшеңне күзәтәсе килә. Шулай иттереп, мөхтәрәм дусларыбыз, без батырлар тапшыруы сезнең белән сау булашабыз. Сез дә тормышта һәр вакыт батыр булып калыгыз.